Сәлем, бу чыгарылышта диссертация өчен үзенә кул салырга әзерләнгән КФУ аспиранты Сургутта тантаналы рәвештә бәдрәф ачылышы һәм елан белән фокуслар. Хәзер тулырак. Ногинскта күп фатирлы йортта газ шартлауы турында инде сөйләгән идек, андагы кешеләрне эвакуация, йорт хайваннарын коткару турында. Әмма анда йорт хайваннары калган булып чыкты һәм 8 сентябрьдән 27 сентябрьгә кадәр әлеге этләрне, мәчләрне озак вакыт коткара алмадылар. Һәм инде волонтерлар, әлеге йорттагы яшәгән кешеләр, зоозащитниклар, социаль фильтрләргә күп тапкыр бу турыда яздылар. Дима Билан һәм башка танылган йолдызлар үзләренең сторизларына бу турыда язып куйдылар. Һәм ниһаятендә шундый иҗтимагый резонанс куптарганнан соң гына агачтан шундый баскыч ясап әлеге мәчеләрне коткардылар. 3 мәчене һәм анда башка йорт хайваннары калмады инде дип белдерәләр. Әмма чынлыкта анда калганнары инде исән түгелдер һәм хәлләре булып, тәрәзә төбенә менеп утыра алганнарын, коткаручыларның күзләренә чалынганнарын гына коткарып кала алганнардыр. Һәм бу шул кадәр моңсу һәм обидно дип әйтергә кирәк, чөнки менә аларны коткарыр өчен 8 сентябрьдән 27 сентябрьгә кадәр шундый тавыш куптару кирәк идеме? Социаль фильтрләрдә күп итеп язу кирәк идеме? Дима Биланның сторизга куюы кирәк идеме аларны коткару өчен? Если тезисно, то мой научный руководитель Наталья Евгеньевна Тюрина знала, что моя кандидатская диссертация написана не мной, а другим человеком. Она знала, что моя кандидатская диссертация не прошла проверку антиплагиат, который составил всего 60%. И попросила Регину Дзюбенко сфальсифицировать отчет антиплагиат и дотянуть работу до 80%. Соңгы берничә көндә социаль фильтрләрдә менә шундый сәер видео таралды. Моны карагач бик күп сорау туа башта, җаваплар әз һәм нәрсәдер кистереп әйтү дә бик кыен. Әмма эш әгәр дә чынлап та бу кызның диссертация аркасында шушы хәлгә җитүе турында икән, бу бик моңсу, бу бик кызганыч. Әмма икенче вариант та бар. Ул вариант буенча бу махсус әлеге укытучыга каршы эшләнгән операция дип әйтик инде. Алай булса, бу бик уңышсыз шикелле, чөнки син диссертацияны язмагансың, үзең язмагансың. Ул синең антиплагиатны үтмәгән һәм тагын укытучы да гаепле булып кала әле ахыр чиктә. Әлбәттә, ул сиңа ярдәм итәргә теләгән, бушка түгел инде, анысы икенче мәсьәлә, анысына кагылмыйбыз. Тулайым алганда, к чему это все? Сезнең бер идеяларыгыз юкмы? Нәрсә турында бу видео бөтенләй? Ангарскта автобус йөртүчеләре өчен яңа бәдрәф ачканнар, тантаналы рәвештә ачканнар һәм бәдрәф дип кенә түгел, новый санитарный узел дип атаганнар һәм бәйрәм рөхсәтләр өчен шарлар, плакатлар элеп куйганнар. Мин инде алдагы чыгарылышларның берсендә әйткән идем, безне өйрәтәләр вак кичкенә әйберләргә дә сөенергә дип. Менә бу шуның мисалы инде. Сургутта шундый бер сәер кызык әйбергә тап булганнар. Анда рукодельница дигән кибетнең ишеге янында инвалидлар өчен персоналны чакыру тамгасы, төймәсе куйганнар. Һәм ул кагаздан аны просто распечатка ясаганнар да шулай ябыштырып куйганнар. Яшәгез шушы мәгълүмат белән. Әгәр дә алда хәбәрләрнең кайсыда булса сезне аптыраткан булса, онытыгыз. Менә сезгә иң соңгы хәбәр табигый сайланыш турында. Әстерханда бер ир-ат елан белән фокуслар күрсәткән вакытта үлә. Ул елан белән фокусларын циркта күрсәтми, ул аны басуда үзенең дусларына күрсәтә. Һәм нинди фокус күрсәтеп була дип уйлыйсыз елан белән? Нинди генә вариантлар әйтсәгез, сез дөрес вариантны әйтә алмаячаксыз, чөнки ул еланны йотып күрсәтә. 2 тапкыр уланың уңышлы килеп чыга, әмма өченчесендә елан шундый, нәрсәдер эшләргә кирәктер дип уйлый ахырсы инде, һәм аның теленнән тишли. Ир-атта отек квинки башлана һәм аны ашыгыч ярдәм машинасы белән алып китәләр хастаханәгә, һәм ул үлә. Менә шундый искиткеч бер-берсенә бөтенләй бәйле булмаган кызыклы яңалыклар иде Лимонның бу чыгарылышында. Безнең атна җыры Саид Олурның миллион җыры. Үзегез нәрсәләр тыңладыгыз, нәрсәләр борчый сезне? Языгыз, фикерләрегезне калдырыгыз бу хәбәрләргә, видеоны дусларыгызга җибәрегез, лайк куегыз, шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде, сау булыгыз. Yang
шалjem oksinin gözlerim kimin Tuzda radost tuzam niski pijala